Şallı TV kanalında Yanılıklar programısı. Stüdyoda Rüstem Asadulin, hayırlı iş. İkinci kompleksta jey başından birle diyerlik ut yok. İşigallarında koyşan yoktırır. Etni jebirlegen üçün 3 yılga kadar iriklerinden mehrum kalırga mümkünler. Volontörler hayvanga ziyan salı ışrağın kurgen şahitlerini izleyip. Tuğay şüplegi şistara. Rekultivasiya nişik bara. Qarangı tiz tüşe kompleksta yoqtılık yok. Redaksiyanın qaynar elimte telefonuna şunday haber kaldırganlar. Балаларны киш дәрисләрдән алып кайтканда берни дә күренми. Машина урынын табарга да җайсыз ди шәһәрдәшләр. Яктылык ни өчен юк, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Kompleksta indi jey başından birle karangı di şəhərdəşlər. Alar mını yollarını tüzükləndirü bilən bəyli. Как ремонт вот здесь начали делать, по-видимому, вот тут что-то повредили. Повредили, вот нет. Jeyin tüzdük, əmmə kızın karangı tez tüşə başladı. Uramğa çıkarga da korkunç di şəhərdəşlər. Karangılık umaysızlıklar tudura. Темно, здесь полностью темно, здесь нет освещения. Здесь машину неудобно парковать, с детьми вечером вообще неудобно. Сейчас, да, уже скоро, в середине дня уже будет темно. Да, лампочек желательно побольше. Ну, конечно, темно. Очень темно. 8 часов темень невозможная. Но у нас есть, конечно, фонарики на подъездах. Ну, лучше, конечно, здесь, чтобы на улице было. У нас постоянно здесь вода стоит, поэтому очень нехорошо, неудобно. Biz Gorsvet uyuşması bilen ölümtege kirdik, bilgiçler bu vakitli şagına dip anlattı. İkinci komplekska respublika programması boyunca yollarını tertipke getirir hem yaktırtkış baganalar urnaştırı için akşa bölüngen. Yollarını tüzüklendirgen nerinde hazır yaktırtkışlar urnaştırır için isteme materiallar koytkanın küteler. Yana baganalar yakşırak hem yaktırak bulaşak dip ışandıralar. Barlık işlerinde sentyabr ayında tamamlarga tiyişler. Güzel Gabdulin, Eldar Şaydulin, Yanılıklar. Әгәр дә сезнең нинди дә булса проблема борчылса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез. Безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Кешеләр пычрак ярып йөрергә тиеш түгел. Су һәм җылылык турбаларын яңарту буенча ремонт эшләреннән соң җәяүле юлларын һәм газоннарны тәртипкә китереп куярга кирәк. Бүген эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр мэре җаваплы җитәкчеләргә шундый күрсәтмә бирде. Сөембикә Вахитов урамнары чатында инде айдан артык ремонт эшләре бара. Аны төгәлләргә вакыт диде Наил Мәгдиев. Коммуналь хуҗалыкларны көзге кышкы чорга әзерләү өчен 1 миллиард 316 миллион сум акча бүленгән. Барлыгы 10 меңнән артык турба яңартылган. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары хисабына караганда, шәһәр җылыту сезонына әзер. Учреждением социальной сферы, управляющим компаниям и ТСЖ до 15 сентября заполнить систему теплоснабжения теплоносителем и обеспечить предпусковую готовность согласно действующего регламента. Завершение работ на тепловых сетях не влияет на подачу тепловой энергии потребителям. Имеется возможность произвести подачу тепловой энергии по дублирующим трубопроводам. Җылылык өчен бурыч күләме узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 114 миллион сумга кимегән. Халыкның коммуналь хезмәтләр өчен бурычы 760 миллион сумны тәшкил итә. Шаллыда 3-нче чакырылыш шәһәр советына өстәмә сайлаулар үтте. Участокларга сайлаучыларның 16,7% килде. Тавыш бирү автозавод районының 2 округында оештырылды. 16-нчы округ буенча иң күп тавышны Волгопромгаз предприятиесе директоры урынбасары Юрий Голубев җыйды. 21-нче округта депутат мандатына КАМАЗның кыю заводы директоры Эдуард Панфилов ия булды. Исегезгә төшерәм, шәһәр советында 2 урын бушаган иде. Сергей Яковлевтан депутат мандатын алдылар. Сергей Зуйков бу вазифадан үз теләге белән китте. Тагай шүплегендә санитар чистарту буенча эшләр дәвам итә. Шәһәрдәшләр әлеге шүплек чаллы өчен зыянлы, сулыкларны, һаваны һәм туфракны боза дип күп тапкыр билгеләгәннәр.
Күн күріш қалдықлар шөплігі 30 ел ішләгәннән соң 2016 елда ябылды. Биредә хәзер рекультивацияның шираттагы этабы. Тулырак алдағы материалда. Тагай шагар шүплеге рәсми рәвештә ябык. Бирдә рекультивацияның чираттагы этабы бара, җирне тәртипкә китерәләр. Шүплек территориясын яңарту 2 ел дәвам итте. Аңа 168 миллион акча тотылды. Шүп таулары хәзер ширәм белән капланган, начар ис тә юк. Сәнәгать һәм көнкүреш калдыкларын яндагы полигонга ташыйлар. Тагай шүплеге ябык булса да, белгечләр һәрдаим аның торышын тикшерә. Совместно со специалистами специнспекции аналитического контроля проводятся лабораторные исследования как атмосферного воздуха, почвы, так и водного объекта, в данном случае реки Ардивушка. В ходе отбора проб на сегодняшний день каких-то нарушений природоохранного законодательства не установлено. Шүплекнең гомуми мәйданы 8 гектар. Территорияны тигезләп җир һәм махсус саклагыч материаллар, уңдырышлы туфрак үлән җәяргә кирәк. Полигонда эш туктамый, аның территориясе тәүлек буена саклана. Проводится рекультивация, земля очищается от металла, который гниет. В дальнейшем будет это все перекапываться, потом покрываться. Площадка, как там рекультивация проводилась, точно так же, в таком порядке. Проверяли здесь, радиации нет. Все, в принципе. Когда планируете завершить? До Нового года, наверное, завершится уже. Потом покрываться шапка-то будет уже не зимой, а весной. Тагай шүплеген рекультивациялау быел тәмамланмаячак. Барлык эшләр дә 2019 елның җәй ахырында төгәлләнергә тиеш. Шәһәр башкарма комитеты тендер игълан иткән. Моңа 41 миллион сум акча каралган. Мәрьям Файрушина, Елена Камалова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Шаллыда этне җәберләгәннәр авыртуларга түзә алмыйча хайван вафат булган. Мәләкәс аръягында яшәүче шәһәрдәшебез күкрәге тирән яраланган этне таба. Ветеринар клиникада эткә кан агызырга кирәк була. Әмма этне дәвалап өлгермиләр, ул вафат була. Волонтерлар аның хуҗасы булырга мөмкин дип фаразлый. Этнең муенчыгы да бар. Хәзер активистлар полициягә гариза әзерли. Шаһитлар булса экрандагы телефон номеры буенча шалтыратуны сорыйлар. Исегезгә төшерәбез, хайваннар белән рәхимсез кыланган өчен җинаять җаваплыгы каралган. Моның өчен 3 елга кадәр иректән мәхрүм итү каралган. Шулай ук кайбер очракларда 80 мең штраф һәм башка җәзаларда кулланалар. Туган авылын, я төбәген танытырга, башкаларга да күрсәтергә теләгән һәрбер кеше авылым тарихи бәйгесендә катнаша ала. Социаль шелтәрләрдә популярлашып килгән татар авыллары дигән төркем бәйге уздыра. Аның максаты авылларны таныту. Катнашу өчен татар авылы тарихына багышланган материаллар кабул ителә. Авылның килеп чыгу тарихы турындагы риваятләр, авылда булган атамаларга, урам, шукыр, урман, болын, сулык исемнәренә һәм кушаматларга аңлатма бирергә кирәк. Мәгълүматны 31 октябрьгә кадәр җибәрергә кирәк. Язмалар ВКонтакте төркемендәге авылым тарихым сәхифәсендә урнаштырылачак. Җиңүчеләргә 1500 сум, 4000 сумга кадәр бүләкләр каралган. Россия гидрометеорология үзәге фаразлары буенча Татарстанда сентябрь җылы булачак. Әбиләр чуагы исә республикада сентябрьнең 2нче яртысында килә. Айның 1нче декадасындагы җылы һаваны салкыннар алыштырачак. Аннары республикада кабат җылыта. Белгечләр әйтүенчә, гадәттә Татарстанда әбиләр чуагы 12нче сентябрьдә була. Быел җылы көннәр соңрак киләчәк. Әбиләр чуагы якынча 20нче сентябрьгә фаразлана. Ул 1-2 атна яисә 1-2 көндә булырга мөмкин. Гадәттә бу вакытта көндезге температура 20 градуска югарырак була. Бүгенге менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. Только 5 дней. Очень низкая цена. Горбуша свежемороженое всего за 149,90 за килограмм. Магазин «Светофор», Ломоносова 1А, 150 метров перед Боровецким мостом. Не переплачивайте за ОСАГО. Скидки до 50%. Без топов и очередей. ОСАГО 24. Звоните 78 04 24.